Исәнмесез, сіз яңын қаршы арылышын қорейсіз студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі күннің төп темалары. Зыян көрушілер 100-ден артық ұрланған ақша көлемі 90 миллион сум. ТФБ финанс идарәсенең рейс урынбасары қолға алынды. Шулман һәм Сөембике проспектлары төзекләндерелде, ниһаять Шират Мәскәү проспектына да җитте. Үзгәрешләр шәһәрдәшләрне куандырырмы? Берәүләр һаман көтә, берәүләргә госуслуги ярдәм итә. Шалалар электрон порталының файдасы турында сөйләштеләр. Хукук сакчылары ТФБ финанс идарәсенең рейс урынбасары Вадим Мирзляковны кулга алдылар. Ул күп күләмдә акча урлауда шикләнә. Урланган акчалар ТФБ финанс инвестицияләр компаниясенә тапшырылган дип фаразлана. Вадим Мирзляков 2013 елның апреленнән ТФБ финанс ширкәте директорлар советы әгъзасы да иде. Исегезгә төшерәбез, быел февраль башында урынбасарга карата мошенниклык буенча җинаять эше кузгатылды. Аның эшчәнлегеннән зыян күрүчеләр 100-дән артык, зыян күләме 90 миллион сумнан. Күптән түгел генә ТФБ финанс ширкәте директоры Тимур Вальшны да кулга алганнар иде. Директор исә 2 апрельгә кадәр сак астында булачак. Согласно установленным данным, в период с 1 августа 2016 года по 15 декабря 2016 года Вальшин, Абдульманов, Тимирбаев и неустановленные лица действия от лица ООО ТФБ «Финанс» под видом исполнения агентского договора номер 1/2 сентября 2013 года, заключенного между ПАО «Татфонбанк» и вышеуказанной организацией, путем обмана и подтверждения доверия вкладчикам ПАО «Татфонбанк», введя последних в заблуждение относительно рисков и доходности вкладов, осуществили хищение денежных средств более 100 вкладчиков, хранящих вкладов в ПАО «Татфонбанк». Шушы ук җинаять эше нигезендә Татфонбанк Ачык акционерлык җәмгыятенең актив операцияләр идарәсе җитәкчесе белән кыйммәтле кәгазьләр базарында клиентлар операциясе белән идарә итү бүлеге башлыгы да кулга алынды. Татарстан Эчке эшләр министрлыгы җинаять эшен тикшерүне дәвам итә. Шаллы мәктәпләре 1-нче сыйныфка 7 меңнән артык баланы алырга әзер. Гаризалар яшәү урыны буенча 7 көн эчендә кабул ителәчәк. Әгәр дә балагызны яшәү урыны буенча түгел, башка мәктәпкә кертергә теләсәгез, гаризаны җәй айларында гына яза алачаксыз. Балалар исә буш урыннарга карап кабул ителәчәк. Мәктәпкә укырга кертер өчен туу турында таныклык һәм яшәү урыныннан справка кирәк булачак. Белгечләр үз чиратында балаларны мәктәпкә алдан әзерләргә, игътибарны күбрәк вак моторикага юнәлтергә киңәш итәләр. Ребенок, да, должен уметь считать, ребенок должен знать стороны, время года и так далее. Кроме этого, у ребенка должна быть развита рука, должны быть развиты процессы саморегуляции, мышления, логического мышления. Шаллыда Мәскәү проспектын төзекләндерәчәкләр 17 километрга якын юл аралыгын яңартырга планлаштырыла. Бүген мэрияда яңа проект буенча фикер алыштылар. Кисәтүләрне истә тотып, эшләүчеләр проектны төзелеш министрлыгына расларга җибәрәчәкләр. Мәскәү проспекты төзекләндерүдән соң күпмегә үзгәрәчәк алдагы сюжетта. Мәскәү проспектын Яшлык проспекты белән киселешкән урыннан Нариманов урамына кадәр яңартачаклары. Бүген ремонтның проспект башыннан ук башланмаячагында хәбәр иттеләр. Беренче чиратта төзүчеләр Нариманов урамы белән Шулман проспекты киселешкән өлешне норматив хәлгә китерәчәкләр. Ремонттан соң яңа тукталыш павильоннары да барлыкка киләчәк. Мегастрой гипермаркеты тирәсендә һәм каршы як 32-нче бистә ягында. Хәзерге тукталышларны исә өстәмә туктау урыннары белән тәртипкә китерәчәкләр. Икенче чиратта Мәскәү проспекты үзе булачак. Каждая проезжая часть будет с 3 основными полосами движения по 3,5 метра каждая и по 0,5 шириной предохранительной полосы вдоль борткамня. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү максаты белән ясалма 8 юл тигезләнмәләре булдырылачак. 4-се Мәскәү проспектында, 4-се Нариманов урамында. Ремонт барышында тукталышларда туктау урыннарын киңәйтәчәкләр. Шулай ук планда заманча павильоннар урнаштыру да бар. Аларның аналогларын Шулман һәм Сөембике проспектларында күрергә була. Тик шәһәрдәшләрдә генә алар сорау уяталар. Остановочный павильон, я смотрю, на Ленинском проспекте в прошлом году сделали, да? А там уже вот эти клепки отошли. По качеству как-то можно обратить внимание? Посмотрим весной, проверим. И вот эти замечания, которые мы обязательно предоставим, чтобы они исправились. Сөйләшү барышында проектны эшләүчеләр мегастрой кибетенә керү өчен өстәмә юл булдыруны онытып җибәрүләре ачыкланды. Залның реакциясе буенча шәһәрдәшләргә ул бик кирәк. Вот туда, чтобы заехать в мегастрой, надо ехать или в сторону Орловки. Вот этот узел заезда в мегастрой вопрос не решен. Хорошо, замечания и предложения принимаются. Мы посмотрим на месте проекта. Если возможно сейчас внести изменения, обязательно это сделаем. Бүгенге җәмәгать тыңлаулары буенча ясалган нәтиҗәләр республиканың төзелеш министрлыгына җибәреләчәк. Алар үз чиратында карар чыгарачаклар.
Товар сатып алуга ук салым идарәсенә хисап тапшырылачак. 1 июльгә кадәр һәр кибеттә һәм сәүдә ноктасында махсус онлайн кассалар урнаштырылырга тиеш. Мондый төр кассалар товар сатып алу турында мәгълүматны салым идарәсенә шундук тапшыра. Бу усул салым идарәсе тарафыннан тикшерүләр санын киметергә булышачак дип фаразлый белгечләр. Бүген салым идарәсе хезмәткәрләре белән эшмәкәрләр арасында моның буенча сөйләшү узды. Онлайн-кассалар эшмәкәрләр арасында ыгы-зыгы тудырган. Салым идарәсенә халык агылагына. Күпләргә утырырга урын да юк. Кайберәүләр баскан килеш кенә үзенә кирәкле мәгълүматларны язып ала. 1 февральдән алып 1 июльгә кадәр барлык кибетләр түләүле хезмәт күрсәтүче оешмалар яңа касса аппаратлары урнаштырырга тиешләр. Бүгенге көндә автокалада 4000-гә якын эшмәкәр исәпләнә. Барысына да яңа кассалар кирәк. Ажиотаж. Ажиотаж на рынке. Заводы-изготовители, если, допустим, еще пару недель назад говорили о 2 неделях, то сейчас говорят о 3 неделях и месяце, а некоторые уже и вообще 60 дней срок поставки при 100% предоплате. Иске кассаларны алга таба учетка басырып булмаячак. Эшмәкәрләргә бу турыда инде узган елның декабрендә үк әйтелгән. Билгеләнгән вакытта җитешмәгән чиракта аларны 30 000 сум күләмендә штраф көтә. Вакыт һаман аз калып бара, ә сораулар киресенчә арта. Вот если ИП торгует не разливным, а пивом, в общем, продуктами, в том числе пиво в бутылках, это когда у них должно ИП со следующего года или с 31 марта этого года или с 1 июля, когда у них срок установки новых касс? Новую кассу я не успеваю. Ну, как вы говорите, там завод, там очень долго. Я в налоговую что должна принести? Письмо, заявку ЦТО, платежку, что вот, чтобы меня не штрафовали. Яңа онлайн кассаларның бәясе 20 000 сум. Кайбер эшмәкәрләр моны бик кыйбатсына, чөнки бер генә касса алырга туры килмәячәк бит. Проблемадан чыгу юлы да бар ди белгечләр. Кайбер яңа төр кассаларны онлайн режим эшләрлек итеп яңартырга мөмкин. Бу күпкә арзангарак төшәчәк. Эшмәкәрләрнең фикерләре төрле. Придется потратиться финансово, и, соответственно, надо будет еще сотрудников обучить, да, то есть как работать на этих кассовых аппаратах. Я думаю, что это будет очень удобно. Своевременно вся оплата будет проходить, все будет видно. Файдалы ягы бер генә, киләчәктә касса күтәреп салым хезмәте идарәсенә барырга туры килмәячәк. Интернетта барлык мәгълүмат та күренә. Сатып алучыларга чек кәгазьләре электрон почтага җибәреләчәк. Димәк, чек югалту куркынычы да бетәчәк дигән сүз. Барлык чеклар да сатып алучы күз алдында. Мондый система хөкүмәттән салымның бер өлешен кайтарырга теләгән чиракта да күп эшне ансатлаштыра. Если вы подаете документы в налоговую инспекцию, на налоговый вычет, то не надо нести стопку различных документов, подтверждающих право ваше на налоговый вычет. Я еще раз говорю, все эти кассовые операции, они с 2018 года будут уже повсеместно. Яңа касса аппаратлары сатып алу таләбе куелмаган эшмәкәрлек төрләре дә бар. Әйтик, туңдырма, лимонад, газета, кыйммәтле кәгазьләр, лотерея билетлары сатучылар өчен онлайн кассаларның кирәге юк. Шулай ук аяк кием рәтләү, ачкыч ясату һәм башка шундый вак-төяк кәсеп белән шөгыльләнүчеләрнең дә күңелләре тыныч. Райнур Агламетдинов, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 1-15 һәм 1-16 йортлары белән идарә итүче оешма алышында. Бу йортта яшәүчеләр инде 6 ел дәвамында Экском Чаллы оешмасының битарафлыгыннан интеккәннәр. Экском Чаллы урынын хәзер энтузиаст оешмасы алды. Яңа идарә оешмасы халык белән мөнәсәбәтләрне ничегрәк корырга җыена? Тулырак алдагы сюжетта. 1-15 һәм 1-16 йортлары ул кайчандыр тулай торак булган. 10 ел элек күп фатирлы йорт статусына үзгәртелгән. Ләкин йорт дип атарга иртәрәк әле аларны. Андагы пычраклыкны, тәртипсезлекне күреп хуш китә. Бөтен җирдә дә тәмәке төпчекләре, буш шешәләр аунап ята һәм борынга чыдап булмаслык начар ис килеп бәрелә. Во-первых, домофон не работает. Во-вторых, у нас ларек в нашем подъезде, который фанфурики подрают с утра до ночи. И бичи постоянно сюда ходят, ночуют, здесь все делают, здесь все надо, не надо. Постоянно грязь, постоянно... Только успеешь дня 2-3 уже все. Йортның турышы бик начар. Элекке идарә итү оешмасы бер эштә эшләмәде дип бер тавыштан ассызыклы яшәүчеләр. Кайда карама иске ут чыбыклары күренеп тора. Аларда теләсә кайчан янгын чыгарга мөмкин. Ә утка түләү 2-3 артык. Бәдрәфләрдәге турбалары яртлар ширек, юыну бүлмәләрендә дә шундый хәл күзәтелә. Сколько мы заявлений писали, ЖЭК, вот, наш где-то, они вот приходили даже, говорят, сами, говорят, это как, сами, говорят, делайте ремонт. На день мы, говорит, не можем это как вам дать все. Это вы, говорит, вы где живете, там и делайте сами ремонт. Я тоже удивляюсь. Они все выключили, здесь тоже все выключили. Там туалеты вообще у нас текут.
Ну, жесть у нас не знаю, и тараканов только много здесь бывает. Балкон вообще не закрывается, мы так забили балконы вообще. А дышать нечем, детям тоже. Ну, мы здесь сами даже хотели коридор сам ремонт делать. Главное, чтобы вот в первую очередь электрику и подъезд, и доступ, чтобы сюда алкаши не заходили, и все. Ну, заходит, да? Конечно, заходят, весь подъезд воняет. Сюда ни детей не привезти. Йортны тәртипкә китерү өчен шактый эш башкарырга кирәк. Яңа идарә итү оешмасы энтузиаст җитәкчеләре моңа әзер. Быелга эшләнергә тиешле эшләр исемлеген төзеп әзерләп куйганнар. Планируем здесь выполнять следующие виды работы. Это ремонт входных групп подъездов. Подъездлар каршын ремонтларга планлаштырабыз. Тәрәзәләрне пластикларга алыштырырга исәп, аннары янгын сөндерү гидрантларын төзәтәбез, камилләштерәбез. Капитал ремонт кысаларында җылылык алмаштыру җайланмасы урнаштыру ниятләнә. Әлеге эшләр бу йортта яшәүчеләр үзләре теләктәшлек белдергән чиракта гына башкарылачак. Ягъни халыктан бары бер генә фатир өчен килгән барлык түләүләрне вакытында түләп бару таләп ителә. По должникам ситуация, впрочем, как и в предыдущих общежитиях, скажем, не очень радужная. Бурычлар мәсьәләсенә килгәндә калган тулай тораклардагы кебек үк монда да хәлләр мактанырлык түгел. Һәр йортның 1,5 миллион сумга кадәр бурычы бар. Түләттерү буенча эшләр алып барыла. Кайбер кешеләрнең бурычлары 100 мең сумнан артып киткән. Ике якта үз вазифаларын үтәгән шартта гына йорттагы вазгыять яхшырырга мөмкин. Идарә итү оешмасы гына түгел, әлеге йортларда яшәүче халык та үзгәрешләргә әзер дип ышанасы килә. Райнур Агләмтинов, Луиз Сафуан, Ленар Султанов, Яңалыклар. Госуслуги порталының эшли башлауына 7 ел булды. Россия халкы кирәкле документларны яисә хезмәтләрне алыр өчен көннәр, атналар, айлар көтәргә күнеккән инде. Тик соңгы арада шәһәрдәшләр электрон хезмәтләр белән ешрак куллана башлады. Бүген УВДда хокук саклау органнары тармагы буенча порталның файдасына багышланган брифинг узды. Тулырак алдагы сюжетта. Эчке эшләр бүлегендә чират торганчы компьютер ярдәмендә генә теге яки бу мәсьәләне хәл итү күпкә ансатырак. Татарстан халкына бер юлы 2 интернет портал ярдәмгә килә. Берсе республиканыкы, икенчесе Россия дәүләт порталы. Электрон дәүләт хезмәтләреннән файдалану өчен ике порталда да теркәлергә кирәк. Халык эчке эшләр министрлыгыннан интернет ярдәмендә асылда хөкем ителмәгәнлек турында белешмәгә заказлар бирә. Кайберәүләр заказын бирәләр, а заказны килеп алмыйлар. Берется доверенности. Заказлар саны күп булу сәбәпле процентлар белән исәпләгәндә нәтиҗәләр үскәннән үсә. Заказ биреп тә килеп алынмаган белешмәләр саны беренче елны 1000, икенче елны 2000, узган ел 3,5 мең данәне тәшкил итте. Соңгы елларда миграция сораулары буенча да электрон дәүләт хезмәтләреннән актив файдаланалар. Электрон хезмәтләргә халыкны күбрәк җәлеп итү өчен якын киләчәктә интернет аша дәүләт салымнарын түләгәндә ташлама бирү турында сөйләшүләр бара. Порталда теркәлгәннәргә өстәмә бонуслар каралган. Граждане, которые направляют заявление. Чит илгә чыгу мөмкинлеге биргән паспортлар эшләтү өчен гаризаны дәүләт хезмәтләре порталы аша биргән чиракта әлеге эш бермә-бер тизләнә. Портал аша алар бер тәүлек эчендә рәсмиләштерелә. Порталларны елдан ел яңартып торалар. Яңа мөмкинлекләр гражданлык мәсьәләләрен тизрәк хәл итү өчен уйлап табыла. Шул исәптә ЮХИДИ, федераль миграция хезмәте һәм башка тармакка кагылган мәсьәләләрендә интернет аша хәл итү җиңелрәк. Райнур Агләмтинов, Константин Величко, Яңалыклар. Мәскәү проспектын төзекләндерү кысаларында ишек алды юлларында тәртипкә китерәчәкләр. Машина кую урынын киңәйтергә планлаштырыла. Моның турында бүген ЖКХ идарәсенең йомгаклау киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе Ринат Абдуллин хәбәр итте. Коммуналчылар эшенә дә зур бәя бирелде. Игътисади яктан авыр ел булуына да карамастан безнең шәһәрдә күп кенә олы проектлар булдырылды. Шулман проспекты төзекләндерелде, йортларда капиталь ремонт башкарылды. Тик статистика гына үсә. Шәһәрдәшләрнең торак коммуналь хезмәтләре өчен 700 миллион сумга якын бурычы җыелган. Для улучшения платежной дисциплины за жилищно-коммунальные услуги внедрен аппаратно-программный комплекс «Дорожный пристав». В рамках данной программы за 7 месяцев 2016 года взыскана задолженность за жилищно-коммунальные услуги на сумму 1,5 миллионов рублей. За долги произведено более 115 тысяч отключений. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.